Кеше, bu dünyanın min bir kisakşigi. Min kişkine gine materik, taular da var minde, upqanlar da, batırlık var minde, maturluk. Bu dünyada min bir qidğasıman, orman minde şeş deb atala. Minim quyosh baxit, ayım şatlık, yağmur bulup mindən tir tama. Qaygılarım jir titrəwi tisli, sağışlarım güya ak tuman, şişmelerim, çista kuz yaşlarım, əsüzlərim, buran, jil sıman. Ultık da var minde, buğaz da var, iki kuzum iki kul kebek, yüreğim utırav, dolqın köbegine köngülüp. Tarih minde xatir sandığıday, akbetleri indi az anın, ışılayğanın ortası da, körüp bulmayanın azağın. Baş meyinin sırlarına yatıp, xatir söyley özünün ütkenin, neşe gitip jirler hem qidğalar, okyanga batıp bitkenin. Ул zamanda jir deyip tögül, başka isim bilen atalgan, çeşlerimni, gözlerimni kapşım, alar mına miras atamdan. Kişi atlı, nene bir qidğa min, batırlık var minde, batırlık. Köp mü tırışsan da, bulmuy meni hayat dengizinde batırıp. Bir günüm, бәхет атлы хыял дәүләтенә бара торгач туры юл салып, онытылган тормыш кануннары, онытылган хәтта усаллык. Кемнәр дошман, кемнәр дуссың миңа, буталып ла биттем дөньяда, шалкарт булып кич йокыга ятам, сабый булып таңда уянам. Яхшыларын, матурларын гына жиып куям жанга сүзләрнең, һәр иртәне зәңгәр күккә баккач, зәңгәрдәнә тагын күзләрем. Сәламләгән чакта кешеләрне, булмасын дип каты кулларым, саф чишмәгә барам, беләм чөнки дырфалыкны аның юарын. Бусагадан сабый бала кебек атлап китәм тәүге адымны, бөтен дөнья миңа көлеп карый, бөтен дөнья шундый ягымлы. Урман кырлар тыңлый сүзләремне, һәр сүземә минем ышана, кешеләр дә көләч, шат күңелле, бүленмәгән дуска, дошманга. Бәхет атлы хыял дәүләтенә карап барам үзем юл салып, бар күңелем тулы кояш белән, тамчы да юк жанда усалдык. Аяз күкне келәт болыт баса, мин кычкырам хыял алдадың, күкләр күкри әйтерсең лә ул мин, яңагына сугам ялганның. Йыгылам да торып алга атлыйм, абынам да тагын йыгылам, һәм кемнәрдер кулларымнан тартып, яздырмакчы була юлымдан. Кемдер мине иди алга таба, колларына янар ут алган, кемнәрдер башка юлга дәшә, яхшы белән яман буталган. Колларымны тартып алам да мин, үз сукмагым буйлап йөгерәм, ябылганда уфык капкасына, көч хәл белән килеп өлгерәм. Уфык сала алтын бишегенә, мин саташам, тирлим, ут янам, шалкарт булып кич йокыга талам, сабый булып таңда уянам. Туган телдә дәшсәң генә, каршы ала туган якта, тургай тавышы, бары тургай аңлый бугай минем сагышны. Сайра тургай, мәңге сайра, аңлыйм телеңне, син сайрасаң дөнья ямлы, яшәү күңелле. Сайрый тургай туган җирдә, шатлык түгелә, тургай җыры тургай моңы минем күңелдә. Җырлый бүген бөтен дөнья тургай телендә, мин кушылып җырлыйм аңа туган телемдә. Туган телдә җырлый чәшмә, туган телдә шаулый таллар, туган телдә дәшсәм генә, туган җирем мине аңлар. Туган телдә дәшсәм генә, туган халкым мине аңлар. Менә мин бу җырны яраталар Сәхаби җырлаган Сәйдәш моңа. Сәйдәш моңа. Карлар ява Казан урамына,
Мұңлар иңе талған көңілге, әйтерсіңле бүгін бүтін дүния, Сейдәш мұңы белән күңеле. Казан күгін қара бұлыт сарған, сәміру құшлар қанат қағына, ирек даулап ярсый Сейдәш жаны, барып шыға әдірән яғына. Сейдәш мұңы үйдән үйгә йөри, жанын тіле һәр бір татарның, илдән илгә сөйләп йөри Сейдәш, татарының таңы атарын. Ул халқымның бәхет құшы сыман, ул халқымның ашы күз яшы, син татарының жанын аңлыйм дисәң, утыр да бір тыңла Сейдәшне. Син татарының жанын аңлыйм дисәң, утыр да бір тыңла Сейдәшне. Сөйімбике заманында Сөйімбике деген шигырь язган идем, аңа безнең мәшһүр композиторыбыз Резида Ахиярова бик матур көй язды. Аны хәзер бик күп җырчылар җырлый. Менә шул шигырь. Сөйембике. Казаныма төннәр иңсә, сине эзләп карыйм күккә, зәңгәр күктә ай моңлана, моңлана күк Сөйембике. Сине уйлап киендек тә, сине уйлап сөендек тә, манарадан күңелемә сикергәнсең Сөйембике. Сагышларны сүтә, айлар үтә, еллар үтә, безнең язмыш синең белән мәңге бергә Сөйембике. Ай моңлана зәңгәр күктә, Казан һаман сине көтә, язмышыма хуҗа булып кайтчы зинһар Сөйембике. Минем иң нык хөрмәт иткән композиторларның берсе Фасил ага Әхмәтов иде. Без аның бик тә иҗади дуслыкта яшәдек. Һәм менә аның белән бергә Яткар дигән җыр иҗат иткән идек. Аңа инде бик күп еллар узды. 50 елга якын. Әмма ләкин бүгенге көндә әле сәхнәдән яңгырый. Бик күп җырчыларыбыз аны үзләренең репертуарында тоталар. Яткар. Күптән инде, күптән очрашкан юк. Хәтерлимсең бергә чакларны, күңелләрдә йөргән татлы сагыш, шул чакларның моңлы яткары. Уртак иде хисләр, айлы кичләр, без кертмәдек анда ятларны, күңелләрдә йөргән дуслык хисе, шул чакларның моңлы яткары. Бергә аткан өмет тулы җырны, йөрәгендә мең кат ятлады. Үткәннәрдән бары шул җыр калды, ул җыр безгә яшьлек яткары. Илмир Низамов дигән композитор, бүгенге көндә яшь композитор, бик тә популярлашып килә. Аның белән бергә Туган телем дигән җыр яздык. Бүгенге көндә бу тема, бу проблема безнең игътибар үзәгендә һәр вакытта. Туган телем. Туган телдә тарих хәтере бар. Ул мәңгегә җанга уелган, туган телгә иң кадерле һәйкәл безнең күңелләрдә куелган. Безнең телдә күпме кавемнәрнең мәгърифәткә юлы ачылган, туган телем ярсып яуга чыккан, дошманнарны илдән качырган. Туган телем исән чакта гына халкым булыр данлы тәхетле, туган телле халык мәңге яшәр, туган телле халык бәхетле. Миңа татарның, халкыбызның бик күп талантлы композиторлар белән бергәләп җырлар язарга туры килде. Җыр дөньясына килеп керүемнең сәбәпчесе бөек җырчыбыз Илһам ага Шакиров булды. Бу 1968 ел. Мин Мәскәүдә Максим Горький исемендәге әдәбият институтында 1нче курста укыйм. Көннәрдән бер көнне тулай торакта ялгыз каңгырып утырганда ишек шакыдылар да, ачып җибәрсәм, каршыда Илһам Шакир басып тора. Разил дигән җегет син буласыңмы дим әйтә. Мин аны таныйм, ул мине беренче тапкыр күрәлем. Әйтәм, Илһам ага киргез юк, минем кергә вакытым юк ди. Мин монда пластинка язырга килдем. Бөтен җырларны яздырып бетердем инде, әмма ләкин берсенең музыкасы бик әйбәт, җырның сүзе миңа ошамый ди. Ул халык музыкасы, халык көйли, шуңа син тиз генә шигырь язып бирә алмассың микән? Мәсәлән, белмим, Илһам ага, минем бит җыр язганым юк. Әле күптән түгел Казан журналында шигырьләрең чыкты, миңа ошады. Мин шуңа күрә бөтен Мәскәүне бетереп сине эзләп таптым. Язарсың диде дә,
Мәйтәм Илхам сез әйткән язмышы булмас инде. Күп вакыт бирәсез. 1 аймы, 2 аймы. Инде 1 ай ди. Мин аста такси көтеп тора. Мин бер җиргә барып киләсем бар ди. Мин сәгать ярымнан киләмен ди. Шул сәгать ярым эчендә сен язып, машинкада басып, аска төшеп торасың мине көтеп, мин монда менеп тормадым инде ди. Шулай диде китеп барды. Мин ничек язганымны да хәтерләмим инде. Әмма ләкин сәгать ярымнан менә шушы шигырьне тотып, мин урамда Илхам аганы көтеп тора идем. Hem olanı jırladı, gümür boyu jırladı olanı. Hem şundan soň indi, şoşa jırdan soň bizden ketdi. Ondan soň bir almanı beşke bölek degen jyryny yazdyk, anyň bilen birge gelip, onda taň jyry degen jyryna başka jyrlaryny yazdyk hem ondan soň başka kompozitorlar kızyksyna başladylar. Mine o benim iň birinçi yazgan jyrym Dirselege jyrynyň şigiri. Dolqyn. Şim qara qarlyk aşlary günahsız idi yarı, nik şunda gına kalmadı, nik dolqın gitti arı. Tarsınıp yazmış yarların, ul dingizge yol aldı, tağ dolqınlar arasına kirip gözden yuvaldı. Göz yaşlak şarlakları, görünmendi yarı, zenger kök hem zenger dingiz, yıldızlar mında barı. Bar ile güller talları, nik gitti iken arı, yılga yarın sağınıp yılı dingizning dolqınları. Edebiyat institutunda okuy başlaganda benim yazgan birinci şiirim, o şair dep atala, o Kadir Taktaşqa bagışlangan şiir, men аны bütün jerde okuyum. Çünki o menin programma şiirim. Men anda şu 20 yaşta vaqtda, birinci kursda vaqtda göz alına keterdim, men nişe geçirge tiyiş, nindi prinsiplarına göz alında turga tiyiş. Men bu şiir şunday programma şiir dep aytar edim. Şair Kadir Taktaşqa: "Ey menim köçlü ruhumdan jir ve kökler kaltırar." Kadir Taktaş: "Yılay suğuşa jerde, akıl köpme jawab izlegen, ya dünyany özgertem men bugün, ya bolmasa özüm özgerem. Anlamylar jelini zenger desen, turmuşumuz saban toy desen, her nersege menim öz atamam, ayny kıyaş diýem tilesem. Şeşeklerge öz ismim birem, min tirilem künge, men ölem. Ölüm bilen yakalaşkanda da akny kara diýip silemem. Dostlar yokta şın dostlukny makdym, bu dünýada ýaşaw min rahat. Adaşypmy kaýşak kilip şyga, bizning yürekke de mehabbet. Kaýşak yalgız, oňny solny butym. Bulgalyla indi, bulgaly, kişilerden gel ýakşylyk dilim. Men hyýaly bugay, hyýaly. Haksızlıkny görüp yarsym şaşam, motorlukny görüp tizlenem. Ya dünýany özgertem men bugün, ya bolmasa özüm özgerem." Burungy Bulgarda, Bulgar jeri, büyük Bulgar ili, tariha men saklym zor upke. Babamlarynyň magrur jany kebek köterile turgay biýikke. Basıp ila birau jırlap kile, şal tarihtan kile diýersiň, barysy da 1000 ýyl ilikgidey, argamaklar şaba ýersiz. Barysy da 1000 ýyl ilikgidey, ay kıyaşı zenger kugide, büyük ilden şülmek watyklary bulak bolup kalgan bugünge. Bütün nerse munda yakın miňa, äýtirsiň men eňkem koýnunda, bütün nerse munda Bulgarymnyň anyklary kebek tuýular. Karabeler, taşlar arasında başın iyip tıra kılganlar, babaylarının sözün söyler için tik kılganlar gına kalganlar. Bulgar ile, babamlarının ile, Turgaymyňa menim muňlarym, min Turgayny tügül, bugün güýe babamlarının jyryn tыңladym. Diswe. Urşyk tartyp äbey, jep irledi. Irli jyryn jyrlady, jün beýlegen kabam kıyaş kebek, ırşyk jebim kıyaş nurlary. Äbey, seniň istelikni nişikine indi ýaňartym, kullarynda seniň sirli ismiň, göz aldymda jylymyş artyň.
Минем әткәй, синең шахтер улың, зур Исмәгыйль аның исеме, күчтәнәшкә җимеш алып кайткан, тешләреннән җыйган дисбеңнең. Шул дисбеңне тартып ялваргансың, нык булсын дип шахта терәве. Теләкләрең кабул булган синең, әлдә тибә әткәм йөрәге. Сугыш килгән, шул дисбеңне тартып, син озатып аны калгансың, күз яшенә манма сүзләреңне ишеткән тик яшел намазлык. Әткәй хәзер телевизор карый, Алланы ул бераз оныткан, тик шулай да сине онытмаган, кабереңә каен утырткан. Күз яшьләрең сеңгән намазлыкны яшереп куйган сандык төбенә, искә төшкән сайын алып карый. Ул кадәр үк күфер түгел. Кулларыма серле дисбең тотып, мич артында уйлап утырам, мич җылый да җылый, әллә инде эченә кайгы кереп утырган. Йорт салыгыз, уллар үстерегез, бәхет керсен дидең өйләргә, насыйп булсын дидең туган җирдә, буразнага ятып үләргә. Игенчәч мимәбей ачуланма, бер җил куар шунда җыр язам, җыр язу шул кадәрле авыр, җибәрми ул алса бугаздан. Дисбең исән, күрсәң иде әбей, дөнья хәзер ничек үзгәргән, ә мин һаман тугрылыклы сиңа дисбе тезәм әбей сүзләрдән.